Mında kızım, mında kızım. Sibirgen atmaya mı? Rokolu bilen şpinat oturttum tansış. Yarar. Yeyge vlog. Selam dostlar. Selam dostlar. Hay. Burada mı krasatan уже? İyi. Kıyar oturtam da masana ne? Kıyar pomidor. Kıyarımını da oturtacağız. Ayşe gündür. Şirindir birisine oturtacağız da. А зелень, şeyge. Всякие тимьяны, все такое. Посмотрим. Или это мне мда Мында там iki грядка oturtam temin. Рядом да была. А мне для чечевицы посадить. Чечевица соңында. Почему сон? Можно еще сажать. Әйтегіз, нешік шундай бақшаны эшләдегез? Нешік эшләдегез сені? Эшләсәң бөтен нәрсә була. Эшләргә генә кирәк, ялкау булмаска. Для себя я стараюсь, для себя улучшаю я работу свою. Тут вообще влог, тут вообще сидишь. Үземә җиңеллек эшлим, үземә җиңеллек ясыйм. Потому что ел сайын һәр җирдә капас нитәргә казып, нитеп эшләргә авыр. Ә бу грядкалар белән мин 80% үземә җиңеллек ясыйм. А дизайн? Дизайн ничек сез кайдан алдыгыз? Нидә контактта күрдем дә, TikTokта күрдем. Шуннан мин решила менә шулай эшләргә. Аша ишекне. Anlaştık. Рәхмәт интервью өчен. Уже төшә кыярлар. Бәләкәй, правда говоря. Алла теләсә, матур иттереп кенә яшәп ясын, дөньялар тыныч булсын. Йоклаудан бүген әнем. Ничего, әзер пойдет. Нәрсә җыясың син? Вот это пасынкаларны җыям. Bu пасынкаларны җыймасаң, ботаклар теләсә кая китә. Кая пасынк? Менә. Не бу? Юк. Менә. Менә шуша үсә, күрәсеңме? Ул шуша үсмәсе өчен аны иртәрәк алырга кирәк. Әгәр дә шушылай үсә башласа, як-якка китә дә бу. Не бу? Менә. Як-якка китә дә. Өйрәнегез, дуслар. Як-якка китә дә. И кыярның кышын ала. Кыяр тиз төшмәй. Әнем нәрсәдер эшли, только не комментирует. Вот хәзер комментирует итә. Сәлам, дуслар. Бу җәй влог була. Сезнең белән Алина Саф. Мине тортым биште. Иртәнге ритуаллар башлана. Әйгрей. Сез беләсең, что себерке белән ине эшләсәң, себерсен негатив алып куясыз. Хәзер бездә современный мир дөньяда пылесос үзе эшли, но себерке ул важный элемент инеке була. Нәрсә әйтәсең килде? Yok, çilemde. Bulutlar yağsız kılmak. Haydi. Oldu. Kızım bu kızı yapayım mı? Evet. Anladım. И то одна пятка отрывается от пола, то другая. И вы остаетесь. Моему желудочно-кишечному тракту легко переваривать пищу. Бүген күрсәтәм нишлим мин җәйдә, минем рутина, ашамлык, возможно, төрле әйбер. Менә шундый минем стиль бүген.
Jar ve yaşarda Hordarni gışını gümürge Jar karsan gümürge Han kalsın gümürge Jerli bez matur jerlarna Ah nici jerdiyem Sağlansın siyenem Kile şarkışı seyalarna Kile şarkışı seyalarna Ne musibi bojana Han butu bontashi Nalgeri hajan pyogo Sesani çayur nalgoya Noreham çumçunun Nani narin taonabi Nalgeril hajan pyogo Sesani çayur nalgoya Noreham çumçunun Nani narin taonabi Wow wow Блестящий топ, твой лучший друг. Возьми ремень и примерь, друг, свой новый стиль. Ты выбирай, правда чудесно, разве не красота? Прическа вверх, ты распрями, и полетишь выше крыш, взгляни, и как огонечки каблуки, так они легки. Выбирай цвета и ткань, чувствуй собственный дизайн. О, сотвори себя сама, красотой сведи с ума. Ведь жизнь не там, ведь жизнь не там, ведь жизнь не там волшебство. Это лишь начало того, что я себе представляла. Я знаю, дальше все интереснее каждый день. Demain sera meilleur, dis-moi si tu m'aimes. Ne joue pas au plus fort, y a des hauts et des bas. Demain sera meilleur, dis-moi si tu m'aimes. Je peux partir demain, je veux savoir où on va. Хотели мне его охладить, вот şu an Kore su siptim. Su bulması için. Üşüymesen Grey. Grey üşüymesen.
Я обещаю поймать себе все, даже сумму выкупа. Заходить в пункт выдачи в базе. Шесть праздника. Тяжкая жесть. Либо помогай нам вернуть видео, либо решение алкоголю. Люблю пить. Люблю выпить. Они еще сидят, что ли? Будет на таком интернет, который, да? Телевидение стало. Научу тебя глазом пиво открывать. Недавно себе соковыжималку за 7 тысяч купил. Из моркови делаю морковный сок, пью со сливками. Он же из тебя все соки выпьет. Нажмых на салатике. Походу, раньше с крольчихой встречался. Только такая подготовка и больше никакая. Давай. Хасан, барабана гараждан открой-ка дверь. Сейчас я ему позвоню, чтобы этот взял. Арина, Хазер. посудларını бер. Aytыңыз, неде байрам бүгін сіздің? 27 лет, 27 yıl yaşayayım. Bu балалардың атасы белән. От какой красоту мне миром буля gitti. Любит, значит. Әтей тортик алды. Ура! Шоколадный. Менің какао негедір просватурама шықтық шығарға. Ой, Петрешке шақар етем. Петреш алу, шындай зур мотор. Вот, мотормында көк. Ударабыз. Майонез пакеты возьми, свободно. Собрать пакет. Нет, это слобода маленькую. А? Пока, чтобы мусор выкинуть. Аккуратно. Не спотыкайся. Не мусори. Мусорку. Магнит. Йоу. Вот такая красота, дуслар. Менә шундый безне табигать, дуслар. Шундый матур, әйбәт. Чёска шундый уже. Вәсәлә калмады.
Hozir biz suv olarmiz. Biz suv unutib qolarga. Вот hozir suv olarmiz. Выпрямись, киса. Выпрямься ты. Пей воды больше, живи дольше. Вот. Су артына biz keldik. Suvni olarga. Sizlar shulaymi suv olasizmi? Lekin Chishmada ishasiz. Ник biz Chishmada ishmaymiz опять suvni. Чешмея говорю. Bor, Petrishda Chishma. Total Green. Green. Старый, селый. Промокла. Не может так делать. Что, боже? Все, без так картошлями. Она не может из-за воды магнититься. Не хочется. Может, надо матур. И яшелчелер var. Ёлка-ничка var. Шуршы. А где Грей? Грей где? Грей. Грей, ушка. Грей, ты где? Грей, кильманда. Грей. Кильманда. Грей. Грей. Вот так. Не отзывается. А Грей кильде. Грей. Грей. Греюшка. Греюшка. Грей. Хи-хи-хи. Там Люшка. Грей, там Люшка. Кильманда. Шулай утра. Грей белән сөйләшәм. Кей белән тортик яшәсем килә, но бүген шундый көн озын, белмим. Мин эшлән тордым, шуңа күрә ошадым. Уже кичке аш, төшке аш булды. 4-тә. Торт алдык, чәй эчәбез торт белән. Бүген вредно ашамак ошадым. Менә шулай. Шулай менә мондай күп эшләмәдем. Миңа әзрәк салкын, дуслар. Хәзер киенәм. Вот шундый. Уже салкынрак. Бүтәнләй дә чыкмый. Нигәдер.